Dünyаны күрмәгән балалар, балалар керделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга, үпләре төренеп шәйнилгә, калдылар еракта йорларга. Мин солдат. Мин сугышның бірінші күнінде үтірілген солдат. Ул июнь таңы минем соңғы таңым болды. Мин ул күнне кыяшлы соңғы тапкыр күрдем. Ул үзе бап-кадим күн иде. Кыяш яратылганнан бирле ел сайын кабатлана торган җәйге, ямьле көн. Biz bu tanda Sandıgaç sayrağından түгел, bomba şartlağından siskenip uyandık. Terezeden şeşe isi orununa kızgan demir isi urgıldı. İlimir şiklerini toplap kirgen düşmanlarını görüp, bizning ko'ngillarimiz qurishqa eğlendi. Gözlerimizden yaşın oldu şekilli, başı nefret oldu urgıldı. Мылтыкларыбызны кысып, фашистларга йөз белән бастык. Алдыбызда үлеп килгән шәшем иде, артыбызда ватан иде. Синең исәнлегең, иминлегең өчен яу кырында арысланнар кебек алыштык без. Үлгәннәр мактана белми. Без сугышканда таш таулар titrәп атылды. Тигез урында таулар өелде. Төпсез дарьялар кипте. Кыры урында күлләр хасил булды. Җир ана уфылдап ыңгырашты. Күкләр шашып иңрәде. Ләкин düşman yaulары күп иде, куәтле иде. Без берәм-берәм шешекләр өстенә аудык. Үләбез инде. Хуш, бәхил бул, газиз туган ил дидек. Һәм соңгы тапкыр күйгән иреннәребез белән синең кипкән туфрагыңны үптек. Düşmanlar шашынып көлділер. Бу көлү җәрәхәтле күкрәкләребезгә яңа ядерә булып кадалды. Иңелек, соңгы көчен җыеп комиссарыбыз калыкты. Яралы юлбарыс шикелле шайкала-шайкала кинәт аякларына басты. Дуслар, алга, ватан өчен диде. Аягы барлар атла. Атлый алмаганнар үрмәләп. Аңа да хәле юклар шуышып, яңадан дошман сафларына каршы китте. Аягы үлгәннәрнең горурланырга хакы бар. О, исән кешеләр. Тарихның бу өлешен ак ефәк üstüne алтын хәрефләр белән язып, өй түрләренә куегыз. Шуңа карап алар шаһитләр дип гыйбадәтләр кылыгыз. Үлгәннәр картаймыйлар. Кыңгыраулы парадка утырып, гармуннар уйнап, җырлап басу капкасыннан чыгып киткән чакта, без 20 яшьлек егетләр идек. Безгә бүген дә 20. Atlandım atlanım birine, gittim Girman şiirine. Atlandım atlanım birine, gittim Girman şiirine. Girman şiiri para ulem, elle kaytam elle ulem. Girman şiiri para ulem, elle kaytam. Исән сау күрешергә затып калганда, сез дә яшь, матур шибәр идегез. Күкрәкләрегездә көч, әйткән сүзләрегездә киләчәккә ышаныч иде. Рәхимсез еллар, инде ефәк чәчләрегезне акка мангандыр. Минем ачы хәсрәтем күзләрегезне нурын алгандыр. Үлем хәбәрем әллә килгәндер, әллә юк. Гүр туфрагымның кайда икәнен әллә беләсездер, әллә юк. Бәлки һаман йөрәгегез сызылып сүнәргә теләмәгән яшерен өмет белән балагызны көтәсездер. Рәсемә карап юанасыздыр, басу юлларыннан үткәндә моңланасыздыр. Салкын төннәрдә көзге җил капкан ишеккә балагыз дип йөгереп чыгасыздыр. Килен төшерербез, туй итәрбез. Уч төпләребезгә утыртып, аныкларыбызны сөярбез дип, алдагы көннәребезне уйлагансыздыр. Ни аяныч, сезнең теләкләр кабул булмады. Кадерле әткәй, әнкәй.
ил өчен корбан булганнарны гафу итәләр. Мине дә кичерегез. Әткәй, әнкәй. Без Әдәм балаларына табигать үзе бүләк иткән җимешләрнең бик күбен татып карамыйча дөньядан киттек. Сөяргә һәм сөйләргә дә өлгерми калдык. Безнең арабызда бик күбебез үз гомерендә бер тапкыр да үбешмәдек. Кияү булып кәләш куйнына кермәдек. Кичерегез безне аерылганда вәгъдәләрегезгә биреп тугры калган, безне көтә-көтә саргайган кызлар. Безнең арабызда birinci balasını күрә алмаган яшь ирләр бар. Кичерегез аларны. Ялгыз башы дөнья көтә. Уллар һәм кызлар үстергән. Кырау суккан чәчәк шикелле вакытсыз сулган кайгылы аналар. Безнең белән рәттән шәш сакалларына шал кергән өлкән әтиләр һәм бабайлар йоклый. Яшьли ятим калып Тормыш ачысын башыгыздан кичергән энеләр һәм сеңелләр. Безнең янда бала тудыруның азаплы бәхетен, күкрәкләренә рәхәт авырттырып сөт төшүен татырга өлгермичә үтерелгән яшь кызлар, сезнең сеңелләрегез, сезнең сөйгәннәрегез. Мәңге онытмагыз, мәңге сагыныгыз үз сеңелләрегезне, үз сөйгәннәрегезне, кешеләр. Biz yüzlerimiz bilen gün batışka karab yatabız. Bizning kabirler bütün Европаga taralgan. Европа tutaş kabirlik. O isen kişiler, küle hem yılı alışı, işite hem küle alışı isen kişiler. Siz yaşagan jirning tыныç çağı yok. Jir haman ıngraşa, kaltırana, sıkırıy. Үлгәннәрнең исәннәргә әйтер сүзләре кала. Без аларны сезгә әйтәбез. Сезгә якты дөньяга дәшәбез. Йокымсакмы дөнья? Ни уйлыйсың, дөнья? Күкне һәм кояшны саклагыз. Җирнең бәхете, кешеләр бәхете. Җирне саклагыз. Şimdi